Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala abdihi ve rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve tabi'ihim ecmain. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin turmuşun kıskaçağına qaralını, vaqiqalarını tasvirlarını devam etəbiz. Həmin də temаны başlap jibergençe bir şunday kichkina gina bir iğlan birəsi kilə. Bizning şuşa tınlap bargan kişilərgə indi şuşa dərslərinin axırında sorular veriləcək, viktorina kibik. Həmin də kim birinçilərdən bulub şuşa sorularga dürüst etib cavab versə, ağa inşallah Ramazan ayı axırında istəlikli bir bölək tapşırılır. İndi şuna ixtibar bilan tınlıq devam etəbiz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem babası qırında 8 yaşqa qədər bular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem babası tarafından 8 yaşqa qədər tərbiyələnə. Həmin də babası qartayı səbəblə Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 8 yaş bulğanda ol vafat bular. Ölümü aldından özünün ulu Əbu Talib'ə şuşa onuğu turunda indi tərbiyələrini onun üstünə tapşıra, yəni əmənət edib qaldıra. Həm eytirəyə kirək Əbu Talib şuşa əmənətini ən yaxşı ötəvşilərdən buldu. Ol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ə 40 yıl boyu, 40 yıl davamında hər türlü özünün kengəşlərini berib durdu. Ol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dost bulğan kişilər bilən dost buldu, ona qarşı körəşkən kişilər bilən ol indi nizahqa girirgə məcbur buldu. Həmin də bunu indi qay bir vaqiqalarda biz qarab görüb getiribіз inşallah. Həm Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Əbu Talib'nin abisi Əbu Talib'nin gailəsinə qoşular. Əbu Talib'nin gailəsi zor bular. Lakin indi Əbu Talib keng көңіллі kişi bular. Həm indi ol özünün gailəsinə Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni Muhammed'ni şuşa yetim balanı ol qabul etib ala. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kichkina vaqtda şunda bir vaqiqa bular. Indi sira kitaplarında tasvirliler bulaydı. Bir quru yolunu diye garipler kileler hem Əbu Talib'ə müracaat eteler. Ey Əbu Talib diye, yağmur yağmau səbəblə bizning mallarımız ulədi. İginlərimiz, şeşkən ulənlərimiz quruydu. Allah Teala'dan dua qılıb suralıdı, yağmurlar bulsaydı diye. Hem Əbu Talib bir kim bilen de söyləşmişə uyuna kirib gitti, hem bir balanı alıp çıktı diye. Ol bala tirəsində başqa balalar da var idi diye. Lakin bu bala köktəgi bulutlarına qoğuşu bir quyosh kibik idi diye. Yani mina şuşunday bulutlu gündə neçə gitib quyosh kelib çığa, mina şu bala da naq şuşunday idi diye. Hem indi bu indi belgili Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hem şuşu balanı ol Ka'batullah'ın stinasına, onun divarına tirədi diye. Bu vaxtda kök yüzü şalt ayaz idi diye. Bir nindi de bulutun əsəri de yok idi diye. Hem bala diye şuşlaydı barmağı bilen ko'rsatdi, kökə diye hem indi kütməgəndə bulutlar payda buldu. Hem indi muldan yağmur quydu diye. Mana bu indi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin gadi kişi tugul ikenligine ko'rsatuvchi bir rivayettir. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e 12 yaş bulganda ol özünün abilerine yerib, söde işleri bilen Şam yerlerine yönələ. Bunda zor bir vaqiqa bular. Bu sıra degan jirdə deb etdiler. Onda indi yaşagan bular Bahira uşamatlı, onun için ismi Cirriz bular, şunday bir kişi. Ol indi manah bular, rahib deb etdiler. Hem indi ol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni Irak'tan uqtanıb ala. Bahira ol bir kimga da ol tiradan karavanlar yesh o'ta turgan bular, ol bir kimga da ixtibar etmay turgan bular. Har doim indi Alloh taolaga g'ibodatda bo'la turgan bular. Ol kitob ahli bular. Lakin mana shu Makka yog'idan keluvchi karavanni ol illa qo'ydan qarshi olar. Ham mana shunda ol indi Abu Talibga murojaat etdi. Abu Talibning indi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vali ekanligini tanib, indi ol anga murojaat etdi. Bu diye bola kelajakda g'alamlarga rahmat etib jibarilajak payg'ambar bo'lar diye. Abu Talib indi belgili g'ajaplanan, sen qo'yan bilding ani diye. Men tanıdım ani diye. Chunki siz diye Aqaba yog'idan kelganda, bu indi Iordaniyadagi bir shahar deb aytadilar. Aqaba yog'idan kelganda bir og'achda bir toshda qolmadi, ona bosh imagan diye. Hem alar bardik diye payg'ambarlargagina shulay ishlaylar diye. Hem men ani tanıyım, aning şuşu qalaq astında bulgan peygamberlik mühründən diye. Siz bu balanı saqlay ko'rigiz diye. Siz bu balanı yeniden geriga qaytarib jibarigiz diye. Chunki men anga Yahudlar nindi de bulsa ziyan salırlar deb qo'rqam diye. Hem indi aytila Abu Talib Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni bir necha kishi uzattırıp indi qaytarib jibara Makka jerligine. Bu indi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ga 12 yaşda bo'lgan shunday bir vaqiqa bular. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin
инде тормышы ул бик нык матур була, хәтта пәйгамбәрлек чорына хәтле үк. Ул бик нык аерылып тора торган була кешеләрдән. Һәр вакыт инде ул үзенең ипиен дип әйтегез, үзенең ризыгын кәсеп итеп таба торган булган. Аның инде кәсепләренә шушы көтүчелек керә. Һәм инде менә хәдисләргә караганда да Аллаһ Тәала ди бөтен пәйгамбәрләрне көтүчелек этабыннан үткәрде ди. Һәм менә шушыны аңлаталар гыйлем әһелләре, көтү көткәндә, шушы сарыкларны, сыерларны көткәндә көтүче сабырлыкка ияләшә ди. Һәм ул шушы хайваннарга карата мәрхәмәтле булса, киләчәктә ул үзенең өммәтенә, үзенең халкына да мәрхәмәтле булыр ди. Ягъни бу менә шу Аллаһ Тәала тарафыннан пәйгамбәрләргә бирелгән бер үсеш чоры дип әйтик. Шулай дип кабул итәргә кирәк. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям башта шушы Бәну Сагыт кабиләсенә эшли торган була. Аннан соң инде Мәккә әһелләренә билгеле бер күләмгә, кичкенә генә инде хезмәт хакына ул шулай дип хезмәт итеп, кәсеп итә торган була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям менә әйтеп киттек, без ул нык аерыла торган була холык ягыннан да. Шул сәбәпле аңа инде Мәккә әһелләре Әл-Әмин дип кушамат бирәләр. Садиқул Әмин дип әйтәләр. Ягъни тугрылыклы кеше икәнлеген. Чөнки ул бер вакытта да алдашмый, бер вакытта да ул ялганламый. Аның инде холкы югары була шушы электән үк. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга 25 яшь булганда шундый бер вакыйга була. Мәккә җирлегендә шундый бер мәшһүр асыл сөякле дип әйтә, асыл зат булган шушы Хадиша бинт Хувайлид дигән хатын-кыз сәүдә эшләре белән инде шөгыльләнә торган була. Ул үзе тул хатын була. Бик күпләр аны инде кулын сорап килә торган булалар, ләкин ул берәүгә дә ризалыгын бирми. Хадиша аның инде кәсебе шул була. Ул кешеләрне яллап сәүдә эшләре белән җибәрә торган була. Шушы Шам якларына алар инде аның исеменнән вәкилләр сәүдә эшләре, сәүдә килешүләре төзеп кайта торган булалар, алып, сатып, һәм инде ул аларга шушы эшләнгән кергән керемнән билгеле бер күләмдә хезмәт хакы бирә торган булалар. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям турында ишеткәч, шушы аның ышанычлы икәнлеген ишеткәч, Хадиша Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллямга шушы эшне тәкъдим итә. Һәм инде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям инде ризалаша һәм Хадиша анабыз радиллаһу анха Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям белән үзенең хезмәтчесе Мәйсәраны җибәрә дип әйтәләр. Бу сәүдә сәфәреннән моңарчы күрелмәгән күп тавыш керә. Һәм Мәйсәрәдә шуңа өстәп, шушы Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямның никадәр ышанычлы икәнлеген, никадәр күркәм холыклы икәнлеген тасвирлый, һәм Хадиша радиллаһу анха инде аңлый, ул гомере буе эзләгәнне тапканын. Һәм бер көнне ул үзенең иптәш хатыны Нәфиса бинт Муниягә шушы булган кичерешләрен, хис тойгыларын сөйләп бирә, һәм инде Нәфиса барып инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга сүз ката, һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллямга хәбәр итә, менә шу Хадиша радиллаһу анханың аңа кияүгә чыгарга ризалыгын. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең абыйларына бара, һәм инде алар Хадиша анабызның инде кулын сорыйлар, һәм никах көне билгеләнә. Бу инде шушы сәфәрдән, сәүдә сәфәреннән 2 айдан соң булган дип тасвирлыйлар гыйлем әһелләре. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям мәхр итеп 20 яшь дияне билгели. Никах билгеләнә, никах укыла, һәм инде әлхәмдүлиллаһ Аллаһ Тәала шушы никахны бик нык бәрәкәтле кыла. Беренче булып Әл-Касим дигән бала дөньяга килә. Аннан соң инде кызлар китә. Зәйнәб, Рукая, Кульсум, Фатима радиллаһу анха. Һәм инде иң соңгысы инде Габдулла була. Габдулланы инде Таһир дип әйтәләр, Таиб дип әйтәләр. Шуны кушаматлары була. Ягъни инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның җәмгысы 7 баласы була, шуның 6-сы инде Хадиша анабыз радиллаһу анһадан була. Инде шушы гаилә матур тулы тормыш белән яшәп китәләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның малайларына, улларына килгәндә, аның бөтен уллары да шушы Касим да, Абдулла да, Ибраһим да шушы кичкенә вакытта ук инде Аллаһтан хикмәте белән вафат булалар. Инде кызларына килгәндә, алар инде шушы ислам барлыкка килгәнче яшиләр һәм инде ислам кабул итәләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям янына һиҗрәт кылалар һәм инде Фатимадан башка булган 3 кыз, ягъни Зәйнәб, Рукая, Кульсум, алар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям исән вакытта вафат булалар. Фатимага килгәндә, инде дөресрәк хәбәрләргә караганда, ул инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вафат булганнан соң 6 айдан соң вафат була дип әйтәләр.
Allah Rabbimiz her barşalarımızga da nıqlı iman, tevfik, hidayet, istikametlerini nasip eyleseydi. Şuşu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kurkam turmuş yolundan indi gıybretler alıp, vaazlanıp, inşallah adın turmuşumuzda kullanırga her barşalarımıza da nasip etseydi.